Көтүден де ауыр, көтүден де татлы, көтүден де изге, нәрсә барсың җирдә хислерәк. Гомер буе көтүп яшибез без, шуңа яшәү теләге дә кичлерәк. Гомер көтү дигән нәрсә дә бар. Бөтен гомеребез кайтып кала икән көтүгә. Көтәбез без күзне ала алмый, балаларыбыз чыгып китүгә. Юлга карап көтәбез, сәгатькә карап. Ул чагында сәгать туктала. Сәгать туктаган күк тоелса да, син көтүдән бер дә туктама. Көтүп килгән бәхет, шатлык килсә, гомер көтүләре күңелле. Көтүп тә инде килмәсә, тырнап тора бөтен күңелне. Һәр көн сайын, минут, секунд сайын безнең гомер шуңа киләнгән. Көтәбез без, гомер көтәбез без. Без көтәргә инде өйрәнгән. Гомер күзләрендә көтәбез без. Бераз моңсу, яман су булса да, гомерләрнең чигенә җиткәнен сизеп, күңелләребез мөлдерәп тулса да, көтелмәгән чакта килсен барсы. Өмет иткән, көткән хыяллар. Юкка гына көтмәдем дип әйтерлек булсан, шунда канәгатьлек тоярлар. Автор Гөлнур Галимова.